Ağdaten Tışxal turunda Respublika jitekçiliğine irten əsəğəti minutu bilan xəbər etdilər. Rüstəm Minnixanov 8-də ök rəsmi məqlümə jitkirdi, həm Totarastan xolqın qutquğa birilməskə çoxırdı. Citata, nıq jimirilgən binaları yox, işmalardağı iş tutatılmadı, ola boğada qızğanış, bina jimirilib, ziyan kuruşlar var, olarga kirekli yerdən kursatilə. Cevaplı xizmətlər, yuqarı əzirlik dərəcəsində tura dedi ol. Totarastan reisi osızıqlağan şeyə xəzir, tınışlıq soqlov in mühimə. Totarastan şəhərlərinə dronlar hücumu irtəngi səğətlərdə bula. Tübənkamada ziyan kuruşlar yox, ola boğada isə tabiblarga 13 kişi müracaat etkən. İn mühimə, bar kişi də isən ziyan kuruşlarının jərəxətləri ciddi tügül. Gün devamında bir də bizdən icat türkümü də işlədi, onlar xəbər etuinşə. İqtisadi zonağa kırı yolunda bugün iminlik şoraları nıq kişiyitilgən, şundan qola başqa işçənlik qadati rejimdə olu barılatılıraq İldar Səfiyyülün. Қазір біз Олабуға мақсус иқтисади зонасының контроль кіру пунктында мұнда барлық транспорт шараларын жентіклеп тикшіріп кіртелер. Екі автомобильлер білен бір реттен жеңіл машиналар да иқтибар өзегінде. Хәтті мұнда ішлеп күн сайын кіріп шығып үріші кішілерінде бары тек тикшіріп кіне кіртелер. Сақ қызметі құрылланған хамалар күшейтілген режимде ішлей. Pilotsuz uçuşlarının Tatarstan obyektlarına hücumu turundağı birinci haber irtengi 8 saat 12 minutta çıktı. Şuşu vaqtta sosial şilterler hem telegram kanallarda vaqiqa şahitlarından birinci kadrlar torala başladı. Videorolikta kuringençe dron binağa tüşüp şortlau tavuşu yangırı. Avtor haber etkençe bu olabuğa bula. Fotosuretlerde ise olabuğa mahsus iqtisadi zonsındağı jimerek tulaytıraq hem predpriyatik kadrları. Şehir halkı bu turda internet aşa bilgen. Reyhan apa Mustafinağa irten ipteş hatını şoltırata. İşke hazırlanıp şığı barğan. Da eşikten müslimden özümün yakın dostum şu şortlarda araya hana kayım halerin eşik eybet mi neytem sizde bir drone şortlağam iken neytem sizden işten Venera canım bağırım bugün avtobus kavuturğa şimdi tutundu yanılıklar ne fikuluş ayet etip kıyan vaziyetel şuna gittik sülöşüp bütün автобус шушы теманы көтеріп алды. Ола боғыда яшаушы Владимирның эті білен ертен ерірге шыққан уақыты бола, ол шортлау таушын ешткен. Я его видел, этот самолет. Он летел над парком. Это было в 6.12. А 6.17 я посмотрел, был взрыв. Дронлар хүжімі білен келіп шыққан хәлден соң, ола боға мақсус иқтисады зонсы генерал директора Тимур Шахевалиев телеграм каналға видео орнаштыра. Ол ескерткенше пилотсыз ұшқышлар НАТО иллері жөйленмалар білен жиһазланған. Ләкин бізді мұның білен ғана қорқытып болмайды ол. Эти беспилотники были оснащены. Әлігі пилотсыз ұшқышлар НАТО иллері жөйленмалары білен жиһазландырылған. Олар кімні қорқытырға тіледі екен? 1815 yılda Parijini, 1945 yılda Berlinini alğan buğun davamışların korkuta almayacaklar. 1945 Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгы дроннар һөҗүменнән соң зыян күрүчеләр турында рәсми мәгълүмат җиткерде. Башта табибларга 6 кеше мөрәҗәгать итә. Көндә ямында бу сан бераз үзгәрде. Хәзерге вакытта без Алабуга районының Үзәк хастаханәсе янында көндезге сәгать 1-дәге мәгълүматлар буенча махсус икътисади зонда иртән булган гадәттән тыш хәлдә 13 кеше зыян күргән. Аларны монда алып килгәннәр. Ул студентлар, араларында икесе балих булмаган. Медицина тикшерү узганнан соң аларның 5-сен өйләренә кайтарып җибәргәннәр. Ә 8-е хастаханәгә салынган. Аларның гомерне берни куркынычта таянамый. Барлык тиешле медицина ярдәме күрсәтелә. Бүген Түбәнкама халкы өчен дә иртә күңелсез хәбәрдән башланды. Рамил Муллин ТАСС агентлыгына белдерүенчә, нефть эшкәртү заводына һөҗүм иткән очкычны радиоэлектрон крэш системасы зарарсызландыра. Самолет тибындагы дрон шартламый, янгын чыкмаган. Бөтен хезмәтләр дә эшлиде район башлыгы. Ул социаль селтер аша халыкка мөрәҗәгать итеп, тынычлык саклауларын, коткыга бирелмәүләрен сорады. Ике шәһәр дә бүген гадәти режимдә яшәй. Предприятиеләр элеккечә эшли. Уранда халык тыныч, үзебездә борчылмыйбыз, яхшы булачагына ышанабыз. Паники нету. Бераз борчылсак та, коткыга бирелмибез. Да. Тыныч. Тыныч, тыныч. Россиянең тикшерү комитеты Белгород өлкәсе, Татарстан һәм Донецкийга һөҗүм итү фактлары буенча тикшерү уздырачак. Белгородны Украина хәрби кешеләре утка тоту нәтиҗәсендә 9 кеше зыян күргән, берсе авыр хәлдә. Барсына да медицина ярдәме күрсәтелә. Пилотсыз очкычлар Татарстанга да һөҗүм ясады, зыян күрүчеләр бар дип яза комитет вәкилләре. Тикшерү комитеты әлеге хәлләрне анализлап, бу җинаятьләрне кылуга бәйле затларны ачыклаячак. Алабугадан Илдар Сафиуллин, Алмаз Зыятдинов, яңа